Яңа бинаның мәйданы 10 000 квадрат метрға якын заманча жиһазларның гына бәясе 100 миллион сумнан артып китә. Туберкулез диспансерының искесе бір гасыр элек төзелгән була. Яңасының бинасын ярты ел эчендә өлгертәләр. Республика Татарстан также демонстрирует успешные показатели. Татарстан Республикасы уңышлы күрсәткечләр белән шатландыра. 3 елда гына туберкулез белән авыручылар 18,8%-ка кимегән. Бу авырудан үлүчеләр саны 28%-ка. Яңа учреждениенең ачылуы туберкулез диагнозы куелган кешеләрне заманча җиһазлар белән дәваларга мөмкинлек бирә. Диагностики туберкулеза. Узган ел гына пандемия булуга карамастан, Россиядә 221 медицина оешмасы төзелә. Прошу губернаторов. Мин барлык губернаторларның әлеге мәсьәләгә җитди карауларын телим. Шәһәр һәм бистәләр халкы яңа объектларның ачылышын көтә. Сырхаухана, амбулатория, фапларга 32 меңнән артык медицина җиһазлары кайтарылачак. Рөстәм Миннеханов федераль җитәкчеләргә Татарстанга булган игътибар өчен рәхмәт белдерде. Президент әйткәнчә, узган ел республикада сәламәтлек саклау тармагының матди-техник базасын яхшырту өчен 10 миллиард сум акча тотылган. Шуның яртысы Татарстан бюджетыннан. Финанслар яңа автомобильләр, медицина җиһазлары сатып алу һәм объектларны сафка бастыру өчен юнәлтелә. Порядка половины этих средств – это федеральная поддержка. Мы всегда, конечно, поддержку получали, в таких объемах такой поддержки не было. Мы искренне благодарим, и, конечно же, все, что делается, это во благо здоровья наших граждан. Хотим поблагодарить вас за те условия прекрасные, которые созданы. Все оборудование, Виктор Рахмат. Туберкулезга каршы яңа диспансер республика өчен бик мөһим. Биктау районындагы Каменка бистәсендәге туберкулез хастаханәсе ябылган иде. Андагы медицина хезмәткәрләрен һәм пациентларны башка станционарларга күчерәләр. Каменкадагы бинага капиталь ремонт ясамакчы булалар. Соңыннан икенче урында яңа диспансер төзергә карар кылалар. Яңа бинага Казанның Шәләпин урамындагы һәм Себер трактындагы туберкулез диспансерында эшләгән белгечләр күченә. Казан буенча дип әйтергә була 4 здание иде. Һәр зданиедә төрле эшләр башкарыла иде. Кайдадыр рентген үткәрелә, кайдадыр томография, кайдадыр бактериологический анализ. Хәзер кешегә мәсәлән кирәк икән, ул бер зданиедә юлга вакыт әрәм итми, ул тиз генә бөтен эшен эшли дә. Окончательный диагноз дип әйтәм инде, шуны якынча или бөтенләй белеп кайтып китә шул көнне. Яңа бинада балаларны да, өлкәннәрне дә кабул итәчәкләр. Эш көннәрендә 680 кешегә кадәр. Диспансерда УЗИ, компьютер томографиясе, рентген, флюорография тикшерү узарга мөмкин. Аппаратларның 80% Россиядә җитештерелгән. Монда зур якты кабинетлар. Һәрбер кеше, һәрбер эшче, хезмәткәр өчен условияләр тудырылган. Туберкулезның артып баруы дөрес хәбәр түгел. Киресенчә, соңгы 10 елда туберкулез буенча авыру 2 мәртәбә кимеде. 32 бүлмәдә 46 табиб, алар берничә белгечлек буенча уролог, гинеколог, ортопед, хирург һәм лор. Яңа диспансерда пациентлар барлык тикшерүләрне бер көн эчендә уза алачак. Тикшерергә була, система органов тикшерергә була. Бүген тагын бер медицина учреждениесе, табиб амбулаториясе Яшелүзән районында да ачылды. Биредә 18 торак пунктта яшәүчеләргә хезмәт күрсәтәчәкләр. Көн сайын 100 кешене кабул итә алалар. Объект ачылышы белән Рөстәм Миннеханов та тәбрикләде. Поздравляю вас! Хорошей работы! Узган ел илдә медицинаның беренче звеносын яңарту өчен федераль бюджеттан 90 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. 2025 елга финанслар 500 миллиард сумга җитәчәк. Руслан Сыдинов, Ленар Хуҗиәхмәтов, Яңа Гасыр каналы.